Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ahiret dersleri bizning bugün cehennem. Hem biz sizning bilen cehennemning ahilleri niçin ko'p degan so'rovni qo'ydik. Hem shularga javoblarni qarab ketdik. Albatta cehennem yo'lundan kituga sabablar ko'p. Lakin shul cehennem yo'luna torta turgan eng zo'r sabablarning birisi biz sizning bilan aytdik, ol kishining nafsi ham ol kishining shahvati dedik. Nafs ana tatar tilida nafsi deb aytalar. Nafsi hem гадәттә инде dünya байлыгыннан туймый торган кешене, күз тондырып мал җыя торган кешене нәпсиле кеше диләр. Ой, бигрәк нәпсиле бу диләр. Беренчедән, нәпсисез кеше юк. Бөтен кешенең дә нәпсисе бар. Нәпсе ул инде нәфис, гарәп телендә килә. Нәфис дип, ул шайтан түгел. Шайтан ул башка зат. Нәфис ул һәрбер кешенең içinde отырган мине. Мое большое я, менә бу нәфис дип атала. Шуңа күрә нәфсем дип әйтәләр. Нәфсем бу әйберне сөйми дип әйтәләр. Ягъни аны инде душа дип әйтәләр, жан дип әйтәләр. Калып та, ләкин калып башка, нәфис башка. Һәм мин сезгә инде аны кыскача гына узган cehennem турында булган дәрестә әйтеп киткән идем. Нәфис ул Аллаһ Тәгалә безгә биргән, ул безнең одна из составных частей, безнең организмның, ягъни кешенең бит инде бар. Без күргән гәүдә, тән ул солдат. Ул солдат. Ул корал. Менә мәсәлән, машина булган кебек, көрәргә көрәк булган кебек, атырга мылтык булган кебек, ул корал, ул солдат. Солдатка нәрсә кушыла, ул шуны эшли. Һәм менә монда кушучыларны санап китсәк инде. Монда бар нәфис, бар акыл, бар калып. Калып ул инде менә ул патша. Калып ул патша. Ләкин калыпның як-ягыннан пышылтап торучылар бар. Пышылтап торучылар, әйтеп торучылар бар. Мәсәлән, акыл ул на уровне замы, но не сам. Шуңа күрә акыл ул управлять итми. Акыл ул уйлый. Әгәр дә калып нәрсә куша, акылга акыл шуны эшли. Әгәр дә калыпка күбрәк тәэсир итә алса нәфис, калып шушы тәэсир астында кушада. Мәсәлән, бу тауга менергә кирәк ди. Акыл уйлый башлый ничек менергә. Шуңа күрә бик акыллы кешеләр дә бар, нәфисләрен тыя алмыйлар. Дахи кешеләр бар. Кешелек тарихында зур-зур ачышлар ясаган кешеләр бар. Ниндидер акыллы язучылар бар, әдипләр бар. Ләкин аларда бик күбесе нәфискә ияреп халак булдылар. Чөнки алар белән акыл идара итмәде, нәфис идара итте. Шуңа күрә мин кеше эчендә утырган мин, ул без сезнең белән әйттек, ул әйтик, программа. Һәм ул программа куелган кеше белән Аллаһ арасына басырга. Это преграда между человеком и его создателем, Аллаһ Тәгалә. Бер караганда, нәфис булмаса, без бөтенебез диндә булырык. Без бөтенебез намазда булырык. Ләкин күп кеше нәфис сәбәпле Аллаһның ризалыгыннан китә, Аллаһның ачуына, җәннәт юлыннан китә кая? Җәһәннәм юлына китә. Кемдер сорый, а тогда нигә кирәк нәфис? Но в этом и вся прелесть испытаний. Нәфис булмаса, булмас иде сынау. Шуңа күрә кеше нәфискә каршы көрәшергә тиеш. Кеше нәфисен җиңәргә тиеш. Нәфиснең бар нәрсәсе үзенең программалары. Нәфискә мәшәкать кирәкми. Нәфискә авырлык кирәкми. Нәфискә
жауаплылык керекми? Ответственность, анда к чему это приведет, олаңа керекми? Ол аның проблемасы түгел. Нәфіс, аның өзінің программа, өзінің әйтек приложениялары бар. Һәм нәфіс, ол нәрсәгә бирелә? Ол бирелә шахватка. Шахват енді міне ансы страсть деп тәржімә етілі. Страсть, шахват ка бирелә. Әлбәттә ол шахватлар түрлі-түрлі. Шуңа күрә нәфіснең мақсаты кәйф сафа қырып, жеңіл тұрмыш қырып, аңа бірінде ауырлық керекми, бірінде. Шуңа күрә нормальный нәфісі болған кішінің тахаджудқа тұрасы келмей. Не үшін тахаджудның сауабы көп? Чөнки нәфісінің йоқлысы келе, кіші нәфісін, яғни минін, үзін йомшақ ятақтан мәхрум етіп, нишләтә? Намазлық қалып келе. Бұл аның сауабы шунда. Не үшін оразаның сауабы көп? Чөнки нәфісінің ашысы келе, нәфісінің ішәсі келе. Бір нәфісінің да оразаттасы келмей. Әгер де арабыздан айтайкен, кімдір? Yok, Хазірет. Менің нәфісінің ораза тұтасы келе. Шул қадар үтіріп деп айтайкен, біріншіден ол алды, яки аның ол нәфіс түгіл. Иман, Аллахқа мәхәббәт, ансы екен шәй бір. Нәфісінің ашысы келе, ішәсі келе, көңіл ашасы келе, мәсәлен, бір нәфісінің да садақа бересі келмей. Ләкин юмарт кішілер садақа бере. Не үшін? Алар нәфіслерін жеңе. Шуңа күрә, не үшін сабырлық иң саваплы ғибадәтләрнең берсе булып тора. Иннама юаффас сабирuna ajrahum bighayri hisab. Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә әйтте, сабыр итүчеләр генә, только терпеливые, әҗр савапны хисапсыз алалар ди. Ни өчен? Чөнки сабырлык нәфисне җимерә. Это вызов. Это прямой вызов нәфискә, мингә каршы. Шуңа күрә сабырлыксыз ғибадәт тә юк. Сабырлыксыз сынауны да кабул итү юк, ризалык юк, сабырлыксыз ураза да юк, башкасы да юк. Шуңа күрә асылда нигездә ята бөтенсендә сабырлык. Һәм сабырлык булмаса, кеше садака бирә алмый. Чөнки лишних денег, лишних детей и денег не бывает диләр, шулай бит? Мәсәлән, байның да артык акчасы юк, нәфискә җитмәй аңа бер качанда. Ләкин ул нәфисен вата, нәфисен җиңә, барыбер садакасын бирә. Бирә ул. Менә шуңа күрә мында бара сугыш, бик зур сугыш нәфис белән. Үзең белән сугышасың инде монда, гомер буе. Шулай бит? Менә шуңа күрә нәфиснең явызлыгына нинди мисаллар, дәлилләр китерергә була. Мәсәлән, Коръәннән. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә безгә китерә Юсуф сүрәсендә пәйгамбәр ничек итеп Аллаһның пәйгамбәрен тырышты аздырырга, хатын-кыз. Шулай бит инде? Әйе. Һәм соңыннан, когда все выяснилось, билгеле булды бит инде. Юсуфның гаибе юк иде. Шулай бит? Аны Зөләйха, Зөләйха дип хадисләрдә килми. Рахила, Зөләйха, ул инде төрле версиялар, алар килә борынгы источникларда, борынгы чыганакларда килә. Мәсәлән, Ибн Касир китерә инде аны тәфсирендә, чөнки ул историк Ибн Касир. Ләкин хадисләрдә Аллаһның илчесе теләмәде аның исемен әйтергә. Шуңа күрә Коръәндә нәрсә дип килә? Имраат Азиз. То есть жена господина дип килә. Жена господина гына дип килә. Аның исеме юк Коръәндә. Ләкин Зөләйха, Рахила ике исем, ике вариант килә, күбрәк Зөләйха инде дип кергән. Шулай бит инде. Кыйса Юсуфта да. Билгеле булганнан соң Зөләйханың Юсуфны аздырырга теләве, ул нәрсә дип әйтте? Ва убарриу нәфси ди. Мин нәфисемне акларга теләмим ди. Я не хочу оправдать свой нәфс ди. Карагыз, нәфисемне ди. То есть ул аңлады һәм таныды, аның нәфисе нишләде? Аны бу явызлыкка этәрде. Һәм нәрсә ди? Ва убарриу нәфси, мин нәфисемне акларга тырышмыйм ди. Инна нәфсә ла аммаратун бисуъти. Чөнки нәфис ди, ул һәр вакыт кешене явызлыкка этәрә ди. Явызлыкны куша ди. Шуңа күрә нәфис намазга тор дип әйтми. Нәфис садака бир дип әйтми. Нәфис аның программа, ул башка программа. Ул аның теләге башка, аның максаты башка. Нәфиснең бар нәрсәсе, аның үзенең бар гамәлләре, нәфис сөйгән гамәлләр. Менә булар шахватлар дип атала. Ул шулай ук безгә салынган программа. Чөнки ул шахватлар булмаса, сынау булмас иде. Һәм менә шушы шахватларга бирелү кешене нишләтә? Кая җибәрә?
жаханнамга жибәрә. Шуларның берсе Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә. Зуйина линнаси Ал-Имран сүрәсе. Вот как раз безнең бит инде әйтегәндә основной программа платформа дип әйтәбез, мин дә белмим, мин теге ялгышырга мөмкинмен. Ул нәфес. Нәфеснең китте нәрсәләре? Аның шахватлары. Нәрсәгә ул ята? Нәфес ята. Аллаһ Тәгалә әйтә: Зуйина линнаси хуббу шахават. Зуйина дигән сүз бизәлде ди. На самом деле, может, ул не все так красиво. Но Аллаһ Тәгалә әйтә: приукрашено ди. Приукрашено для людей ди. Может быть, на самом деле не все так красиво, да? Но приукрашено для людей хуббу шахават, любовь к страстям ди. Ягъни кешеләргә алда саналып кителәчәк шахватлар бизәлде ди. Бизәтелеп, матур итеп күрсәтелде ди. Хуббу шахават. Һәм Аллаһ Тәгалә санап китә. Ва минан ниса ди. Иң беренче хатын-кыз әйтте. Ну, хатын-кыз икенче була алмый беренчектә. Шуңа күрә ират өчен ул инде иң зур страсть, иң зур искушение, иң зур алдану, самое большое зло, короче. Хатын-кыз. Иң беренче шуны әйтте. Акча да түгел, башкасы да түгел. Вал банин, уллар диде, балалар диде. Кем әйтә бала шахват түгел дип? Бала шахватмы? Бала это страсть. Карагыз, бала күпме мәхәббәтне ала. Һә? Даже намазда нәрсә кемне уйлыйбыз? Шул балаларны уйлап торабыз. Кеше, күпме кеше гынахка керә. Кем сәбәпле? Баласы сәбәпле. Карагыз. Күп кенә менә телевизордан күрсәтәләр бит инде. Анда чиновникларны тоталар, урлаган. Име, алар бит күбесе үзе өчен урламый. Алар балалар өчен урлый. Аларның үзләре кебек дворецта балаларын яшәтәсе килә. Шулай бит инде. Үзләре кебек шартларда, ягъни шахват. Кеше шушы бала шахватына бирелеп, нишли? Кеше хакына керә. Гынахка керә. Шуңа хатын-кыз диде, балалар диде. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, нәрсә? Бала диде, сәбәп булып тора нәрсәгә? Куркаклыкка диде. Кеше курка, мәсәлән, балам бар дип, элек-электән мәсәлән сугышка бармаган, җихадка качкан мәсәлән, мәҗбәнәтун ва мәбхәләтун ди. Бала ди сәбәп булып тора саранлыкка ди. Саран, мәсәлән, садака бирергә кирәк. Закатны чыгарырга кирәк, чыгармый. Ни өчен? Чөнки монда расходлар бар бит әле. Баланы укытасы бар тегене, моны ул закат, синең тиеш бирергә. Шуңа күрә саранлыкка сәбәп булып тора. Мәҗбәнәтун, мәбхәләтун, мәхзәнәтун, кайгыга. Это причина печали ди. Ни өчен печаль? Чөнки балаңа нәрсәдер биреп бетермәсәң, нәрсә кайгыра башлыйсың. Эх, бирмәдем дисең, эх, фәлән дисең, эх, төгән дисең. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә икенче урынга балаларны куйды. Балаларны куйды. Шулай бит инде. Вал канатирил муқантарати мин az-zahabi wal fidda. Кантар алтын һәм көмешләр диде. Алтын һәм көмешләр диде. Ну, ул инде элек-электән кешеләрне аздырган, кешеләрне туры юлдан тайпылдырган нәрсә байлык. Байлык. Алтын һәм көмешләр. Хәтта халыкта нинди әйтем бар? Алтын күргәч, фәрештә азыр ди. Фәрештә азмый. Ни өчен? Аның шахваты юк. Фәрештәнең шахваты юк. Юк. Уларны белми нәрсә икәнен азуның. Ләкин бу бит инде метафора, шулай бит. Димәк, фирештәдәй изге кешедә алтын күргәч азыр ди. Шулаймы? Димәк, байлык, мал күргәч кеше шаша башлый. Кеше ычкына башлый, кешенең акылы китә. Ул күбрәк булган сайын күбрәк китә. Шулай бит инде. Шуңа күрә әйтәләр бит, богатство испытание для сильных диләр. Байлык бик күп кешене аздыра. Һәм шунысы гаҗәеп. Бер төркем хәерчеләр җыелалар да, байлык күреп шашкан кешеләргә карап суларны сүгәләр. Шулаймы? Хәерчеләр җыелганнар да, бу шундый җүнсез ди, бу шундый җүнсез байып, әллә кем булып бетте ди. Но не факт, что бу байлыкларны, бу күргән байлыкларны булар күрсә, может, булар даже хуже булар. Мин никого не оправдываю. Аллаһ Тәгалә күреп торучы. Ләкин әйтәсем килә шуны, байлык ул бик зур сынау.
Аллах Тағала айтты: «Вал канатирил мукантарати миназ захаби вал фиддати», накопленные кантарами золото и серебро. Доллар и евро. Әлі қыт алтын көріп саташқандар. Қазір вообще принтердан шыққан қағазны көріп саташа бүтін кіші. Даже ол юқтаған мінемді картадағына ол келе ой шындай рахат прямо. Ол виртуальный ха. Әлі қыт алтынны көрген, есінеген қауып қараған. То есть уланы чувствовал, ощущения были. А қазір юқ ансада. Да, ол банкноты, они как-то закрепленные индалар каким-то золотом. Ләкин юқ кіші ғұмыр бақиына нәрсе. Шоңа көрі бик көп хадислер келе. Бик көп хадислер келе. Хатын қызғалдану. Бик көп хадислер келе. Алтын, күміш, яғни, мәселен, Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, «Таиса абду динар ва таиса абду дирхам». Несчастен раб динара, то есть раб золота, динар, и несчастен раб серебра, дирхама. То есть раб ты. Значит, люди будут рабствовать, шулайма, қолғайлана шәклер. Мына бұлар бүтінісі шахват. Шахват. Шоға көрі кішіге бойлық жетмеу, ол шахват. Кішіге дәрәже жетмеу, ол шахват. Ол шахват. Алар бүтінісі шахват. Хам нәрсе вал хайлил мусауама, прекрасные кони. Ілігіліктен, мәселен, білебіз қисса Құр'анда, қойсы пейғамбар алданды атлар көріп. Сулейман алейхиссалам. Хатта анытты намаз вақытын. Шулай ма? Аның шындай отлары бар еді, алар прямо бір орында бейіп тұралар, шындай маттур, шындай затлы, олаларға қарай сықлана, қияш байыды. Икінді кеткен. Аллах Тағала бит аны не просто так, Аллах Тағала қойсыдыр пейғамберінің намазны қалдыруын Құр'анда айтты. Ол бит Сулейманға пазор болсын үшін түгел. Ол нәрсе қарағыз пейғамбер болып та. Мәселен, вот bu ayet bik hikmetli. Bunun turunda 20-30 ders şeylerge bula. Mesela Süleyman, qarağız. Süleyman aleyhisselamның qorşına Bilqis kitirip үйді алтын тау. Ne үшін? Подкуп. Çünkü Süleymanға Удот, Худхуд қайтып әйткеш, шундай жерде патша бике яши, алар қияшқа табыналар дегеш. Süleyman жиберді нелер, разведчик, дронларны жиберді. Киттілер разведкаға. Хам әйттілер, Сулейманға келді, иман кетір, яки ол сеңа келеді. Бүтін кіші білді, что Сулейман келсе, все халек болашақ. Сулейман қаршы тұрып болмай. Шуннан соң Билқис ақыллы принцесса Сабитская, Сабинская, Сабитская, Сәбә патша бикәсе. Билқис нәрсе дейді? Түйегіз алтыннар дейді. Ол алар бай еді. Хәм Сулейманның қаршына кетіріп қойығыз дейді. Если он нормальный царь, он на это клюнет дейді. Түйеділер алтын, Сулейманның қаршына кетіріп қойдылар. А Сулейман, ол жиннерге былайғын айттырайды. Аның бүтін дворецларын алтынға түрелері. То есть у него было столько золота, айталар, в истории человечества такого царя никогда не было и никогда не будет. Царь Соломон, сын Давыда. Әтесінен қалды, өзіне қалды, андай армия, андай алтын, андай бір қашанда болмайшақ. Шоға көре бүгінгі олигархлар, миллиардерлар, әне анда Форбсның первый тройкасында, алар аның приемныйында отырлар еміне бұлай. Ақша сұрап келерлер. То есть ол историклар айталар, именно историю религии изучайткен, такого царя никогда не было и никогда не будет. Такого уровня. Шоға көре Сулейманның қоршында алтын қойдылар, ол айта. Бұдай сізні алды тұрғанай бірдей. Мені сіз мұның біле аламайсыз дей. Вот алтын аңа өтмеді. Çünkü аның алтыны көпме. А вот отларға алданды. Шылай ма? То есть, так, первый, конечно, хатын қыз. Екіншісі бала, үшіншісі алтын күміш. Дүртіншісі нәрсе? Атлар. Үшінші пункт біле алдап болмады. Шылай ма? Дүртінші біле алданды. Мына шуан көре нәрсе? Қазір енді кетіріп қойырға бұла, қазір көп кіші атлар, анда чистокровный, английский, арабский, как онлар не могут себе позволить, ну хотя бы какой-то бір аршында.
корейский машина алсаң, тоже фитне, шулай ма? Тоже фитне. Фитне ул бернәрсә шәп булмый. Кемнең өчендер Mercedes, кем өчендер 10 миллионлык, кемнең өчендер 5 миллионлык, ул да фитне. Прекрасные кони ди. Прекрасными конями дип әйтә. Вал ан'ам, ан'ам ансы тирлек, скотина. То есть сыерлар тоту, анда башка мал, мөлкәт, ул бит инде, мәсәлән, ул тоже шахват. Мәсәлән, элек әле бер 10 ел элек авылларда кешене намазга чакыра башласаң, какой намаз, мал карыйсы бар, пишән чабасы бар. Ханана мал да юк, пишән да юк. Намаз да юк. Вал харф, нива, игеннәр. То есть кем өчендер это его стихия. Ушуның белән яши, ул шуңа нитә, моңа Кахф сүрәсен укый аласыз. Кыйсса шулай бит, бакча белән, ни белән хыялланып, то есть аларга гыйбадат ни кирәкми. Залика мата'ул хаяти дунья ди. Һәм Аллаһ Тәала нәрсә ди? Матаа. Матаа это проходящее удовольствие. Это временное удовольствие. Мата'ул хаяти дунья бу ди дөнья тормышының үтәр ләззәтләре ди. Үтә торган ләззәтләре ди. На шуңа күрә менә монда как раз самый основной шахватлар. Бу шахватлар кешеләрне нишләтә? Хак юлдан тайпылдыра. Бу шахватлар кешегә намазга җибәрми. Бу шахватлар кеше, мәсәлән, выручкам кимер, алтын көмешләрем кимер дип нишли, мәсәлән, кибетендә аракыны бетерми, харам сәүдәгә керә. Кемдер шушы алтын көмешем кимер дип, кимемәсен дип наркотик сата, аңа без разницы. Ни өчен? Чөнки ул шахват. Аңа әйтәләр, син наркотик сатсаң, фәлән кешенең баласы үләчәк. Күпме гаиләләр таркала, күпме кешеләр үтерәләр. Аңа айырма юк. Ул аны сата барабар. Ни өчен? Чөнки шахват кыла. Аңа кеше гомере кызык түгел. Аңа әйтәсең, менә ул бит арак ичеп кайтып хатынын кыйный, синең аракың ичеп бит ул. Син бит күпме гаиләләрне җимерәсең, күпме җәмгыять таркала шушы аракы сәбәпле, күпме әйтик явызлыкның анасы дип әйтелә бит аракы. Аңа без разница, аңа шахват, аңа чөнки кирәк менә. Накопленные контары золота и серебра. Аңа шул кирәк. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә безгә әйтте менә. Һәм бик күп кешеләр менә шушы нәфесләре яткан шахватларга каршы тора алмыйча, Аллаһның әмерләрен бозалар, харамга керәләр, фарызларны үтәмиләр. Менә шулай итеп инде халак булалар. Һәм Имам Тирмизи, Абу Дауд, Ан-Насаи риваятларында килә. Абу Хурайра радиллаһу анху әйтте, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди. Аллаһу Тәгалә ләммә халакаллаһу ан-нара, Аллаһу Тәгалә җәһәннәмне юктан бар кылганнан соң, без беләбез, акыйдада җәннәт һәм җәһәннәм алар икесе дә бар. Алар уже бар. Шулай бит? Алар инде күптән бар кылынды. Шуңа күрә кемдер әйтә икән, җәннәт, җәһәннәм алар әле кыямәт көненнән соң гына була ди. Без кыямәттән соң анда керәбез, ләкин алар икесе дә бар. Икесе дә бар. Аллаһу Тәгалә җәһәннәмне юктан бар кылганнан соң Җәбраил фәрештәгә әйтте. Җәбраил, Аллаһ белән пәйгамбәрләр арасында хакыйкатьне китергән иң хөрмәтле, иң дәрәҗәле фәрештә. Шулай бит? Нәрсә диде? Изһаб фанзур илейһа. Бар ди, җәһәннәмне карап килде. Җәһәннәмне карады. Фазаһаба фаназара илейһа. Җәбраил җәһәннәмне барып күрде үз күзе белән. Андагы куркыныч утны, газапны әле без беләбез, фәрештә җәһәннәмгә керми. Шулаймы? Аңа газап юк. Шуннан соң әйтте. Аллаһ Тәгалә хузурына кайтып әйтте: "Ай ва иззатик, Раббым, клянусь твоим величием", диде. Синең гыйззәтең белән, твоим могуществом ант итеп әйтәм ди. Ла ясмау биха ахадун фаядхулуха. Кем ди җәһәннәм турында ишетсә ди, ул анда кермәячәк ди. То есть тот, кто услышит про ад, он сделает все, чтобы туда не зайти. Кем ишетәчәк ди моны ди, алды җәһәннәмгә кермәячәк ди. Ни за что ул анда кермәячәк ди. Чөнки җәһәннәм чыннан да зур газап, хәсрәт йорты. Шулай бит инде. Фахаффаха биш-шахават. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә җәһәннәмнең кыймасын тотты.
әйләндіріп алды шахватлар белән. То есть Аллах окружил адское пламя страстями. Кешенең нәфесе яткан, нәфесе теләгән шахватларны тизеп куйды. Һәм Җабраилга әйтте, бар, тагын барып кара диде. Хәзер инде Җабраил җәһәннәмне генә түгел, нәрсәне күрде? Менә шушы кыйманы күрде. Җәһәннәм капланган. Менә шушы шахватлар белән, страстями. Шуннан соң фаназара илейһи thumma jaa Җабраил шушы шахватларны күрде, соңыннан кайтты да әйтте: Я Раббым, гыйззәтең белән ант итеп әйтәм, лaqad khashitu an la yabqa ahadun illa dakhala hadi. Мин ди ул шахватларны күргәннән соң, когда я сам увидел вот эти страсти, ди, мин ди курыктым, ди, җәһәннәмнән беркем дә котыла алмаячак икән. Мин курыктым, ди, җәһәннәмгә бүтән кеше дә керәчәк икән дип ди. То есть җәһәннәм куркыныч, шулаймы? Анда җәһәннәмгә не к чему стремиться анда. Анда бер нәрсә, анда газаптан, хәсрәттән башка бер юк. Ләкин в чем мудрость, а? Теге кем әйтмеше, в чем фишка? Җәһәннәмнең кыймасы бик авыр. Анда шахватлар. Алар тарта кеше. Алар шул кадәр кешене сура, тарта. Җабраил әйтә, мин аны күреп кайткач, мин ди җәһәннәмгән беркем дә котыла алмас икән дип уйладым ди. Монда инде ул хадиснең икенче өлеше килми, ләкин инде әйтеп китәм, Аллаһ Тәгалә җәннәтне юктан бар кылды. Һәм әйтте, бар кара җәннәтне диде. Җабраил җәннәтне күреп, Я Раббым, ди, җәннәтне күреп, ди, мин белдем, ди, кем җәннәтне ишетсә, күрсә, ди, ул анда обязательно керәчәк, ди. Чөнки җәннәттә бик зур ниғмәт, җәннәттә сый-хөрмәт. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә җәннәтнең кыймасын тота. Кыйма аша керергә кирәк, шулаймы? Җәннәткә дә, җәһәннәмгә дә. Тота бил мәкәрих. Мәкәрих дигән сүз биш шахават дисә, страстями окружил, ди. Ә монда тем, что порицает нәфс человека. Кешенең нәфесе авыр күргән, мәкрух күргән әйберләр белән әйләндереп алды, ди. Авырлыклар белән, сынаулар белән әйләндереп алды, ди. Шуннан соң барып кара дип әйтте, ди. Җабраил яңадан барып шушы авырлыкларны күргәч әйтте, Я Раббым, мин куркам, ди, җәннәткә беркем дә керә алмас икән, ди. Менә шуңа күрә җәннәткә керер өчен шушы авырлыкларны үтәргә кирәк. Җәһәннәм аннан котылыр өчен менә аны суырып тартып ала торган нәрсә? Шушы шахватлардан тыелырга кирәк. Ансыз булмый. Шуңа күрә нәрсә генә әйтсәк тә без беләбез шуны, җәһәннәмдә күпчелек кеше җәһәннәмдә булачак. Ни өчен? Чөнки кеше үзенең шахватын тыя алмый. Тыя алмый. Шуның сәбәпле ул инде менә шушы кәеф, сафа, ләззәт, удовольствие, менә мәсәлән кеше ни өчен ашаудан тыела алмый кеше? Чөнки ул шахват. Ул шахват. Мәсәлән әйтәләр, врач әйтә, сиңа майлы ризык ярамый, ди. Ярамый үләсең, ди, бавырың түзмей, ди. Ул барыбер ашый. Башы ел теге. Әйтәләр бит, мәсәлән, ничек диләр әле, корсак туя, күз туймый, ди. Күз туймый. Мәсәлән, тулган инде әллә кышан, юк, һаман, чөнки нәфесне тыя алмый. Һәм ул кешеләрнең, менә без бит инде мисал итеп китердек, мәсәлән, нине, Сөләйман галейһиссәламны. Шулай бит. Монда алтын көмеш, ә менә монда ат алды, шулаймы? Ат алды, мәсәлән. Китергә шуңа күрә кешеләрнең нәфесләре төрле шахватларга ята. Кемнеңдер нәфесе моңа ятырга мөмкин, ә кемнекедер моңа түгел, икенчесенә ятырга мөмкин. Әмма менә монда хәзер появляется еще один фигурант дела. Кем? Очень заинтересованный фигурант. Шайтан. Шайтан дурак түгел, аңлагыз. Шайтан ахмак түгел. Шайтан bir кашанда тыгылмый bir җиргә дә, пока ул аны өйрәнми. Көнне-төне шайтан безне өйрәнә.
ол бізді изучает. Біз шайтанны білмейбіз. Мына дүнияда қазір жиді, көп пе неше анда? Жоқ, жиді гіне түгіл дейлер, көбірек. 8 миллиард кішінің нешесі гіне признает, что бар шайтан. Ләкин har 8 миллиардның har бірсі под прицелом шайтаны. Ол har бірсі, біз білмейбіз шайтанны. Даже мұсылмандар шайтанны үйренмейлер. Қызық түгіл оларға. Әлі мұнда какой шайтанны? Аллахны үйренерге уақыт жоқ әлі біздің. Дүнжа қуасы бар. Шай ма? Шуға көре нәрсе, біз бүгін лучше психологларға үйренеміз, шым китапларға үйренгенше. Шуға көре нәрсе, шайтан бізді күні-түн үйрені. Шайтан біздің күшлі аяқларыбызны біле. Шайтан біздің зағиф аяқларыбызны біле. Әгер де біздің ишіклер бітінді, біздің көңілде бик көп ишіклер бар. Әгер де ол көрейкен, что мұнда біздің темір бронированный ишік, шайтан ол ишікні тартамы? Жоқ, нәрсеге керек ол? Ол біздің башқа ишік, ол таба. Шуға көре кімніңдір bu яқтан железобетон екен, оланың екінші яқтан таба. Таба оланы. Шуға көре әлі бит шайтанның адаштыруда шахватлар гына түгел, әлі анда шубухатлар бар. Ансы екінші нияның. Кімнедір шахват аша болмаса, шубухат аша адаштыра. Теге кіші фанатизмға кіріп кетен. Неге? Мына шуға көре шайтан ол біздің үйрене, ол бізге таба юлны. Кімнедір ол біле, что аны оқша біле алдарға керек. Кімнедір хотын қыз біле алдарға керек. Кімнедір шыхрет біле алдарға керек. Шыхрет, то есть, не, популярность, известность тебе деген. Ан может даже оқшасы да yoqtur. Но зато ол популярный. Правильно? Кімгедір, мәселен, неде битенді, мына ол келе неде бигеректі, мәселен, институтларда біздің башны қатырлар, древнегреческий литература, мәселен, да келе битенді ол, мына бұл нелер, геройлар, нелер, аланы көбірсі өлген. Аланы оқшалары да болмаған, трофей да лекмеген аларған. Олар соғышқан не үшін? Известность после смерти, чтобы поколения говорили про них. Ол тоже шахват. Ол тоже шахват. Не үшін? Чүнки мына har кімге ол өзінің ашқышын таба. Har ишікке кім? Шайтан. Шуға көре кімнедір мұның біле кімдер. Даже, мәселен, мен қарап отырған баран. Бұл менің просто негіне, как бы, свое изучение, өзімнің үйрену, өзімнің анализ, мен ялғышырған екен. Мәселен, Құр'анда да қарағыз. Аллах Тағала сынады пейғамберлеріні. Аллах сынады пейғамберлеріні. Мәселен, сыналған пейғамберлер арасында Ибрахим. Ибрахим алейхиссаламға ең зор ауыр сынау нендей болды? Баласы. Ең біріншісі, баласы болмады. Баласызлық. Аның әти боласы келе. Аңа нәсіл керек. Аңа артынан иманлы кішілер қалдыр. Аның баласы yok. 40 яш, 50 яш, 60 яш, 70 яш бабайға yok хаман бала. Yok хаман бала. 80 неше яшта Аллах ашты баласы болды. Шуа битенді. Ярар, ол битенді шу хатлік тегі далгажданный, сүйіклі бала міне өсіп 10 яш өтіп кетті, 13 яш Кағбатулланы бірге түзіділер бысы-бысы. Аллах Тағала айта, суй балаңы дей. Суй, шал дей. Бұл страшный сынау. Мұны біз өте алмас едік. Шақыр Аллах бізге анай қошмай. Бізге Аллах Тағала айта, сарықны болса да суйынды дей. И то жалко сарық қибат бейтін ха. То есть біз 100 тапқыр хазіратке шалтыратыз. А ол все-таки ваджиб или сунна муаккада? Хазірат, все-таки ваджиб или... А меня там еще долги, у меня там это... Шуға көре Аллах Тағала айтты, міне, балаңы суй дейді. 86 яш деп келейін, Аллаху ағалам, нейді, Ибн Касирда. Әлі бет ол, аңа, получается, под 100 лет. Шуай ма? Бабай баласын суйырға тиіш. Міне, шуға көре Аллах аны шулай сынады. То есть, ұлғайған кішіге бала қадірлі. А мәселен, Юсуф пейғамберге 20 неше яшы. Аны бала біле сынамады, нәрсе? Қатын қыз біле сынады. Оңа да сынау болды. Ол бет отырмады, мен пейғамбер, менға яқын келмеді. Аллах Тағала айта, аның нәфіс аңа ятты дей. Аны қаңа ятты дей. Әгер де Аллах Тағала айта, әгер де мен аны соқламаған болсам дей, ол бұл сынауын өте алмас еді дей. Шуға көре, то есть даже возрастқа қарап, кішіге түрлі сынаулар келе. Қоядыр бұсы келе, қоядыр бұсы келе. Ләкин шахват бүтін кішіде бар. Нәфіс бүтін кішіде бар. Шахват, міне бұл именно шахват, страсть, соблазн, ол har вақытта да болашақ. В этом
природа деп әйтегенде смысл испытания. Алға таба біздің 8 минут қалды, дейме? Аха. Бізге тырышырға керек, 2 битін тағын оқып шығарған. Ярар, бұсын мен алдағы біздің подтема, мен әзгіне қысқартам, сіздің үшін ол бикті приятный тема болмас. Жаханнам әхіллерінің көпшілігі қатын қызлар. Мен әйткен әйбірді бұл. Имам Бухари, Имам Муслимда келі, Ибн Аббас радиаллаху анхума әйті, құяш тұтылғанда Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem xutbəsiylədir deyil, xamşul xutbəsində şuşu sözlərini aytdı deyil. İttala'atu fin-nari fara'aytu akthara ahlihan nisadi. Min cəhənnəmni gördüm deyil. Allah Teala'na cəhənnəmni görsətə, həm cəhənnəmnin köpçülük əxilləri xatın qızları idi deyil. Toy cəhənnəmdə Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem xatın qızlarını kübrək görgən irlərə qaray. Şulay yox sahih hadisdə Buxari Müslim Abu Sa'id al-Khudri tapşıra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Ya ma'şaran nisadi, ey xatın qızlardı, tasaddaqni, sadaqa berigizdi." Xatın qızlarga aytdı: "Sadaqa berigizdi. Fa inni ra'aytukunna akthara ahlin nardi." Çünki men ko'rdim sizni de jahannamning ko'pchilik ahli etibdi. Большинство обладателей ада были вы, большинством de. Şuna görə sadaqanı kübrək berigizdi. Şundan soň faqulna ve bima zalika ya Rasulullah. Kişiler aytdılar, ne sebepli? Ne sebepli? В чем вина женщин, да? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, faqulna, xatın qızlar aytdılar. Ne sebepli dediler. Şundan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, tukfirna la'na, siz de yeş lağnet kılasız de. То есть, xатын qızның тілі ернекінен хужырақ, нәрсе эшләсәң. Ягъни тілігіз сәбәп, тілігіз күп лағнат қылады. Ва такфурнал ашир ди, һәм ирләрегезнең яхшылыгына күфрлек кылады. Күфрлек кылады. Бу әйберне инде әйтергә була, мәсәлән, даже үземнең тәҗрибәмнән дә менә, мәсәлән, әбиләрне укытабыз бит инде, бабайлар михамда мине куып чыгара күрмәгез инде, каршымда. Камера алдында, может, ирләр дә бардыр, ләкин камераның теге ягында мониторның. Менә үземне ничә тапкыр күргәнем бар. Мәсәлән, мәчеттә намазга йөри торган, елмайып йөри торган апа, берәр шундый конфликт вакытында, мәсәлән, кемдер аны кимсетте, кемдер рәнҗетте, даже булды шундый корбан итеп йөри бетермәделәр аңа. Анда китте. Китте, мин астагфируллах әйтәм. Апа, ни сөйлисең, син бит намаздагы апа. Аллаһы Тәгаләнең аңа ләгънәте төшсен. Сез нәрсә әйтәм? Сез Аллаһның ләгънәте сиңа төшәчәк. Аллаһтан курык. То есть тел это страшная бер, Һәм нәрсә диде? Ва такфурнал ашир, һәм изгелеккә күфрлек кыла. Күфрлек дигән сүз Коръәндә дә, хадисләрдә дә рәхмәтсезлек мәгънәсен бирә. Ягъни бар күфрлек неверие, ләкин бар Коръәндә мәсәлән благодарность, шукр дип килә. Неблагодарность күфрлек дип килә. Мәсәлән, ва ман яшкур фаяшкур ли нафси, кем шөкер итсә, ул үзе өчен шөкер итә ди, кем күфрлек кылса ди, ягъни рәхмәтсез булса ди. Һәм Пәйгамбәребездән сорагач инде, ни өчен шулай, ничек ул күфрлек дигәч, Пәйгамбәребез әйтте, менә ире аңа яхшылык кыла ди, ул ирен хөрмәт итә, ләкин көннәрдән бер көнне нәрсәнедер эшләп бетерә алмады, что-то не так сделал, что-то не доделал дим мен дә, не докупил, не подарил. Все, әйтә, бу ирдән яхшылык күргәнем булмады ди. Менә шуңа күрә нәрсә рәхмәтсезлегенә. Шулай ук 5 минут бар әле. Монда күп хадислар бар инде. Бөтенесен укып өлгерми. Өлгерә алмаспыз. Ләкин Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям инде әйтте шушы сүзләрне. Имам Аль-Куртуби шулай ук нигенә выборочно гына әйтәм. Ни өчен Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям җәһәннәмнең күпчелек әхилләре хатын кызлар иде ди, чөнки хатын кызның нәфесе ди, табигаты буенча шахватларга күбрәк бирелә ди. Бу минем сүз түгел, бу галимнәр сүзе. Тормышның матурлыгы, тормышның зиннәтләре аларны күбрәк ала ди. Үзенә китә ди. Демәк, женщина поддается соблазнам быстрее, чем мужчина.
Мында кімдір түрліше өзінше әйтәсе келедір енді, но мен ғалимдардың сөзін кетірем. Һәм мұның енді әлі тағын бірсі бар, хатта көп кенә ирләрне дә, мәсәлән, соблазнга хатын-кызлар кертәде. Ну, на самом деле, женщина это великая сила, великое зло инде. Бер нәрсә әйтеп булмый. Чөнки иратның башы китә хатын-кыз күргәч. Юк, зур нигъмәт тә, мин бер сүз әйтмим. Шуңа күрә, хатын-кыз шушы шахватларга тизрәк бирелү сәбәпле, алар җәһәннәмдә күбрәк була дип әйтәйин. То есть, монда да шахват сәбәпле, шахват. То есть, без бит әйттек, җәһәннәмгә күп сәбәпләр белән керәләр. Ләкин шахват белән күбрәк диделәр, хатын-кызның да җәһәннәмдә күбрәк булуы шахваты сәбәпле диделәр. Димәк, соблазн, ну, мәсәлән, шул ук даже карасаң, мәсәлән, ират өчен беренче урында булырга мөмкин хатын-кыз. Менә бу аятка киттек бит инде, Әл-Гимран, хатын-кыз булырга мөмкин, мәсәлән, бала да шулай ук керә инде. Мәсәлән, байлык булырга мөмкин, хатын-кыз уже беренчесен китергә мөмкин инде. Шулай бит, мәсәлән, алтын, даже мәсәлән, бизәнү әйберләре күп ират ул аңламый вообще. Какой-то сары тимер тагып йөриләр, нәрсә микән бу дип, күп иратка ул теге бакырный, алтынный, хатын-кызның аңа менә хатын-кызның шахваты шуңа ята. Хатын-кыз матурлыкны башка төрле күрә. Менә шуңа күрә хатын-кызга үзенең юллары, чөнки аның нәфесе ята үзенеке төрле, ирләргә үзенеке шайтанның. Ләкин шуңа карамастан без инде белергә тиеш, кешелек тарихында бик күп хәерле, тақва, изге хатын-кызлар булды. Һәм җәннәттә шулай ук бик күп хатын-кызлар булачак, һәм галимнәр әйтәләр, җәннәттә күп кенә хатын-кызларның дәрәҗәсе ирләрнекеннән ныграк булачак. Ни өчен? Иманы, тақвалыгы. То есть это не значит, что все женщины они не богобоязненные, все слабые. Нет, будут женщины, которые будут лучше, чем мужчины. Даже шундай бер вагаз бар. Гарәпчә инде ул. Раджулюл альф дип атала. Мужчина, который стоит 1000 мужчин дип. Һәм ул шул вагазын Ибрахим ад-Дуэйшник ул. Ул аның как продолжениесен ясады. Анда ул килә раджулю цифр, мужчина 0, человек 0, человек 10, человек 100, человек 1000 дип килә. Ну, серия вагаз. А нарысын ул ясады женщина 1000 дейді. Ил шунда айта, в истории есть и были такие женщины, которые стоили 1000 мужчин. То есть они оставили в истории след, который не смогли оставить 1000 мужчин. Ну, шуңа күрә мәсәлән бар бит инде 4 хатын-кыз турында пәйгамбәрбез әйтте, шулай бит. Асия, Мәрьям, Хадиша, Фатима, шулай бит инде. Шул ук булсын Айша, бу 4-кә кирмәсә дә. Шуңа күрә бик күп изге хатын-кызлар бар диде. Шуңа күрә димәк хатын-кызларга, ләкин ихтибар бирергә кирәк шушы шахват дигән әйбергә инде. Ярар, һәм безнең 1 минут калды. Җәһәннәмдә кешеләрнең зурлыклары турында. Аны инде без әйтә башлаган идек. Аллаһу Тәгалә җәһәннәмдә кешеләрнең тәннәрен бик каты зурайтачак. Һәм аны күз алдына китерү ул бик авыр булачак. Никадәр зурлыкта. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, җәһәннәмдәге кешенең, кафирның ике плечо арасы, ике җилкә арасы, всадник шабып айгырга атланган, шабып баручы җайдакты 3 көн үтәргә тиеш ди. 3 көн, менә ул көнгә даже 100 генә километр үтсә дә, нәрсә? 300 километр аның плечосы. Кеше бик ни булачак? Киң булачак инде. Икенче бер хадис. Дирсул кафир, коренные зубы кафирның кырдагы тише ди, Ухуд тауы кадәр булыр ди. То есть примерно 7-8 километр. Бер тише булачак. Һәм аның ди тиресенең калынлыгы 3 көнлек юл булыр ди. Кожаның калынлыгы инде. Шуңа күрә кешеләр зур булачак. Может быть ул үзе бәләкәй, ну пропорция андый булмаска может. Бу җәһәннәм, анда башка ниләр, башка кагыйдәләр. Менә хадис. Абу Хурайра әйтә, кафирның тәненең калынлыгы ди, тиресенең калынлыгы 40 терсәк булыр ди, 40 локтей. 40 тише ди, Ухуд тауы кадәр булыр ди. Утырган җире ди җәһәннәмдә. Утырган урыны ди, Мәккә белән Мәдинә арасы булыр ди.
То есть получается 450 километр он будет занимать. Кішілер бик зур болашақ. Зур болашақ. Тағын хадислер бар, ләкин енді бүтінсін озанды. Не үшін шулай? Каждый квадратный сантиметр, каждый квадратный дециметр, каждый квадратный миллиметрға ғоза бұтсен үшін. То есть Аллах Тағала специально кішіні зурайта, чтобы площадка ғоза бұтырға көбірек болсын. Міне бұл Аллахның енді... Сия Аллах Тағаланың... Аллах Тағала жаханнамға айташақ, тұлдың ма деп? Тұлдың ма деп айташақ? Бүтін кіші тұлғаш. Жаханнам нәрсе деп айташақ? Бар мұ тағын кішілер деп айташақ? Шуан көре, Субханакаллахума бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.